Бүгін қияшы да yoqтырақ балқый, ирлер қолшап қалған кебек шешек кибетлеріне ағыла. Атна башы болса да көбейлерді 8 март ял күні иратлар үшін елінің ең жауаплы күні де. Бұл күнге әзірленіп тұрабыз, ең матур сөзлер, ойлап табабыз. Түрлі нилер, шигырлар, шешеклер ең матурларын. Иртә белән чәй әзерлейбез, ашарға әзерлейбез. Идән юып куябыз алданып. Собираемся. Обязательно. Бу көнне гаилә белән өстәл янында җыелабыз. Олы балаларыбыз чәчәк бүләк итә, оныкларыбыз матур рәсемнәрен күтәреп килә. Бик күңелле бәйрәм безнең өчен. Хатын-кыз безнең дөньябыз, хатын-кыз галәмебез. Нәкъ менә хатын-кызга багышлана безнең һәр гамәлебез. Һәм әлбәттә инде бүген һәр хатын-кыз чәчәккә лаек. Бүген иң популяр чәчәкләр арасында беренчелекне ләләләр һәм мимозалар яулый. Бүген кыйммәт дип торучы юк, иң мөһиме алып өлгерергә. Ләләләр 40 сумнан башланса, мимозалар 200-дән. Быел алар янында статица чәчәге дә күренә башлаган. Халык телендә аны татар кирмәге диләр. Безгә аны Урта Азиядан китерәләр, хәзер Идел буе төбәкләрендә дә популярлык казана. Маме тюльпаны. Әниләргә ләлә һәм мимоза чәчәкләре, кызыма розалар, сары, кызыл төсләрне сайлыйм. Яз төсләре бит. Гүзәл затларыбызга иң мөһиме сәламәтлек, гел шундый матур булып калуларын телим. Яздан беренче бәйрәм инде без. Күп кеше көтеп ала, без дә көтеп алабыз. Әниләр юк инде хәзер. Сеңгелләр, кызлар. Тормыш иптәшем, авырмагыз, таза булыгыз, бәхетле булыгыз, гел елмаеп каршы алып торыгыз. Кибетләрдә бүген чират юк диярлек. Күпләр пандемия вакытында чәчәкләргә онлайн заказ бирә башлаган. Шуңа гөлләмәләрнең күп өлеше алдан ук сатылып беткән. Әмма кибеткә барып чәчәк сайлаучылар барыбер бар. Для меня это, конечно, замечательный праздник. Якыннарыңны котлыйсың, чәчәк бүләк итәсең. Менә бу ләләләрне улым белән яраткан әниебезгә сатып алдык. Ошатыр дип уйлыйм. Әниемне, апамны, минем яраткан Динарны. Матур иң шатлыклы бәйрәм. Менә шундый ул төсле һәм гүзәл бәйрәм. Чәчәкләр бер атнада сулса да, күрсәтелгән игътибар ел буе истә калачак. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.